киләчәк турында сөйлибез бит инде име. Һәм мин дә өметләнәм, сессияларда чыгыш ясаганда сез үзегезнең чыгышыгызны шундый 3 этапка бүлерсез. Хәзер нәрсә эшлибез, нәрсә планлаштырабыз һәм якынча 30нчы елларга без нинди максатларга ирешербез һәм бу максатларга ирешү, тагын да эшләү 50нчы елда безнең кайсы хыялны тормышка ашырачак. Менә шундый фикер белән яшәргә тиешбез. Шуңа күрә дә без үзебезнең хыялларны, теләкләрне язып куйдык. Менә без күптән хыялланабыз заманча татар мәдәният үзәге турында. Чөнки Казанда хәзер 25 татар берләшмәсе бар. Һәрберсе нәрсәдер эшли. Шулай бит. Һәрберсе үзе бер дөнья. Аларга бер зур мәйдан кирәк. Алар анда иҗат итәр өчен һәм төрле яңа проектлар, яңа әйберләр эшләр өчен. Biz Алла берсә дәвам итәчәкбез. Бу алгы 2 елга шундый үзебезгә максат куярга тиеш. Менә Татарстан аеруча, Татарстан буенча һәм Россия төбәкләрендә форумның бүлекчәләрен яисә татар яшьләре оешмаларын ачуны дәвам итәргә. Без моны планлап куябыз һәм 2 елдан соң Алла берсә сезнең алда я без, я тагын кем эшләячәк шул хисап тотырга тиеш булачак. Һәм безнең татар яшьләре проектлары, алар татар гомуми проектлардан ничектер үзенчәлеге бар. Шулай бит, дәрте беләнме, алар өчен менә аерым шундый грант, фонд, стипендиялар булдырырга кирәк. Без аның өчен хөкүмәт белән дә, безнең хәлле кешеләр белән дә эшләргә тиеш. Бу минемчә шундый очевидный